Кешеләр кия торган әйберләр кием дип атала. Киемнәрне без ел фасылына карап киенәбез. Кыш көне бик салкын. Шуңа күрә без җылы киемнәрне киябез. Әйдәле, малай белән кызга кышкы киемнәрен кияргә булышыйк. Әйтәле, дустым, малайга нәрсә киертерсең? Бүрек, Бүрек, шарф, шарф, кышкы куртка, кышкы куртка, бияләй, бияләй, киез итек, киез итек. Дөрес, нәкъ шулай. Ә кызга нәрсәләр киертерсең? башлык, Башлык, тун, тун, перчатка, перчатка, итек, итек. Афәрин, дөрес. Син барысын да дөрес әйттең. Хәзер инде алар кышкы салкында туңмаячак.